шәгыре. Рәхәт сүз. Рәхмәтсез рәхәтсез. Аны әйтүе рәхәт. Әйтүенә түгел, ишетүе дә рәхәт. Шуңа күрә иртән торгач әниемә рәхмәт дим. Син булганга мин бәхетле, синең белән рәхәт дим. Доктор эшкә киткән әтиемә дә рәхмәт. Әти әнле булу миңа бит шундый рәхәт. Сеңкәшемә рәхмәт, ул да мине ярата. Яхшы укы дигән кебек маңгай чәчемне тарта. Әнием күп кашаган укытучыма рәхмәт. Туган якны җылысыдай күңелдә калыр мәктәп. Мин бәхетле шушы җирдә туган һәм торган өчен, үз җиремдә шундый гүзәл кешеләр булган өчен. Рәхмәт уҗыма төркемгә, күңелле балачагым. Аңлый миндә бу вакытның үткәндә калачагын. Бәлки әле балачагым китмичә бераз көтәр, рәхмәт әйтәм барысы. Миңа кайсыгыз